Добрый день, уважаемые коллеги. Мы начинаем пресс-конференцию, посвященную проекту «Шап-блогер». И сегодня наши спикеры. Генеральный директор акционерного общества «Татмедиа» Шамиль Мухаметович Садыков, главный редактор журнала «Ялкын» Ильназ Фаисович Фазулин, также продюсер медиапроектов журнала «Ялкын» Рамзия Резвановна Галимова и также известный многим из вас блогер-миллионник, амбассадор проекта «Шап-блогер» Раиль Арсланов. И также хочу представить кураторов данного проекта, которые сидят у нас в первом ряду, которым вы, уважаемые журналисты, также можете задать вопросы. Это Александр Ситников, Олеся Дмитриева, Лиана Федорова, также Ксения Романова и Ильнар Идрисов, который, к сожалению, сегодня не смог прийти, но он также является куратором. Прежде чем передать слово спикерам, давайте посмотрим короткий ролик. Там слова и всякое такое, типа. Ну почему у меня ролики не залетают? Я не понимаю. А давайте поможем ему. У него есть потенциал. Әйдә безнең белән. Шамиль Мухаммедович, слово вам. Расскажите, пожалуйста, коротко про миссию и цели данного проекта, потому что в Татмедиа на сегодняшний день открывается огромное количество, уже работает медиашкола, есть студии, и вот новый проект под названием «Шап-блогер». В чем его суть? Хәерле көн, добрый день, коллеги, друзья. Мы, вот, Ильназ, я, наверное, начинали, когда журналистики свои первые шаги, мечтали попасть в телевизор. То поколение, которое сейчас вот сегодня в журналистике работает, они мечтали попасть в телевизор. Да, прям такой был слоган. Сейчас дети не хотят попадать в телевизор. Ни в радио, ни в газеты. Дети хотят стать блогерами. Сейчас новое поколение молодых ребят, миллионные аудитории это у блогеров, они все потребляют информацию, вся аудитория, новая аудитория, которая приходит, она полностью, она будет уже в руках блогеров. И мы, конечно, здесь должны к этому готовиться. И у нас многонациональная республика, у нас много СМИ, которые работают на татарском, русском языке, есть СМИ, которые выходят на чувашском языке, на марийском, на удмуртском. Наша задача сделать так, чтобы и блогеры, блогосфера, она формировалась многоязычной. Да, понятно, что основная аудитория, она русскоязычная. У нас хорошо работает Ялхын, татароязычная блогосфера развивается, керәшеннәрнең бар үзләренең направлениесе, татар блогерлары бар. Он активно, сейчас мы сотрудничаем с тем, кто на удмуртском языке работает, на марийском, на чувашском. И мы хотим, чтобы в Татарстане формировалась вот эта сфера, блогосфера многоязычная. С этой идеей мы вышли к комиссии по развитию языков, обратились к Раису Республики, к Марату Готовичу, председателю комиссии, и нашли поддержку в том, что нужно по Татарстану ездить в школы, садики, вузы, общаться с молодой аудиторией, пытаться формировать, находить. И самое главное, учить их правильно в блогосфере, да, потому что сейчас уже много тех, кто уже серьезную аудиторию накопил. В Татарстане есть блогеры-миллионники, стотысячники, очень много тысячников, да, очень большая аудитория формируется, опыт, знаний есть. И наша задача вот это все собирать и ездить, общаться. Первые туры по городам, районам дают очень хороший результат. Уже огромное количество детей интересуются этим. И наша задача вот эти компетенции, которые в области работы блогера, умение снимать видео, умение его монтировать, умение его подавать, умение ее распространять. Вот эта компетенция мы их собираем, обучаем, и мы пригласили самых известных, топовых блогеров участвовать. Кто-то изъявил желание стать амбассадором этого движения, кто-то захотел уже работать конкретно с молодежью, поэтому для нас это, для Татмедиа тоже очень важно. Вот вы видите, здесь 12 этажей здания, рядом типография, огромный комплекс СМИ, который каждый день работает, создает контент. И мы в этой сфере потихонечку готовим свой Ноев ковчег, в котором будет формироваться новая среда будущего Татмедиа. Будущее Татмедиа в том, что мы будем формировать вот эту аудиторию И будем формировать вот этих инструменты формирования общественного мнения в разных направлениях. На базе Татмедиа потихонечку будем ее работать. Не секрет, что мы, например, Татмедиа медиашкола есть, мы обучаем своих сотрудников, сторонних. На базе факультета татарского языка Института филологии мы обучаем татароязычных журналистов. И вот пришло время заниматься блогосферой тоже. Поэтому журнал «Ялкын», его коллектив с этой инициативы вышли. И надеюсь, что это будет... Ну, мы строим будущее. Рәхмәт. Спасибо вам большое. Илназ, сүзне сиңа тапшырам. Бүгенге көндә менә шушы блогерлар районнар буйлап йөри. Кайсы районнарда инде булып кайттыгыз, алдагы кая тагын барачаксыз һәм менә шушы заявкаларны тутыру хакында да сөйләп китсәң иде. Әйе, хәерле көннәр барыгызга да, коллегалар, тамашачылар, кемнәр карый. Безнең чынлап та шушы шәп блогерның шәп блогер проекты кысаларында без аны өч этапка бүлдек инде. Аның беренче этабы ул гаризалар кабул итү, ул безнең мәктәптә катнашучыларны эзләү һәм шул максаттан безнең онлайн рәвештә генә түгел, без офлайн рәвештә дә үзебез районнарга чыгып, районнарда шушы проектны тәкъдим итеп йөрибез. Аның өчен махсус без үзебезнең автобусны бизәдек дип әйтик инде. Менә күргәнсездер, ул безнең Татмедиа бинасы янында тора. Анда инде ул шулай матур бизәлгән һәм бөтен кешенең дә игътибарын җәлеп итә торган иттереп без аны бизәдек һәм чынлап та ул үзенең нәтиҗәсен бирә. Бөтен кеше аңа игътибар итә. Һәм без үзебез тагын алдык блогерларның иң кирәкле инструменты дип әйтик инде, ул контент төшерү өчен шундый бик җиңел, уңайлы һәм үзебез белән йөртә торган бүлмә дип әйтик инде, ул русча фотобокс дип атала инде. Шуны көйләп куябыз да һәм барган җирдә балалар бик рәхәтләнеп үзләренә контент төшерә. Һәм менә шушы күңел ачу чарасы бер яктан караганда, икенче яктан аларга мотивация һәм дәрт бирә торган чаралар ярдәмендә без үзебезгә катнашучыларны туплыйбыз. Бүгенге көндә инде без Казан мәктәпләрендә булдык. Районнарга килсәк, без иң беренче Мамадышта башладык үзебезнең сәфәребезне. Аннары соң инде Арча районында булдык, Арчаның пед көллиятендә. Аннары булдык Балтачның иң танылган дип әйтик инде күп милләтле авылында, ул Чепья авылында. Анда яхшы гына чара үткәреп кайттык. Шулай ук Түбән Кама шәһәрендә булдык, анда ике локациядә, анда шулай ике мәктәптә шушы проектны тәкъдим иттек. Һәм менә иртәгә инде планлаштырабыз Чаллыга. Чаллыга зур сәфәр оештырырга, икенче көнгә инде көйләп куелган безнең очрашу сөйләшенгән Актанышта һәм тагын әле аннары май һәм июнь айларында җыенабыз барырга. Ул гаризалар кабул итү тәмамланса да, безнең үзебезнең менә шушындый сәяхәтләр тукталмаячак. Без ул сәяхәтләр вакытында инде аерым бер темалар буенча махсус шундый сәфәрләр булачак. Мин хәзер үзебезнең сәфәрләрдән туплаган, минем сөйләвем бер хәл, ә менә видео карасагыз, аның мохитен үзегез дә тоячаксыз. Шуңа күрә видео карарга тәкъдим итәм. Me and my friends used to live in Kazan. Kazan is the capital of Tatarstan. Me and my friends used to live in Kazan. Kazan is the capital of Tatarstan. Use your language, save your future. Туянада, мәгърифәтле анада. Me and my friends used to live in Kazan. Kazan is the capital of Tatarstan. Use your language, save your future. Туянада, мәгърифәтле анада. Me and my friends used to live in Kazan. Kazan is the capital of Tatarstan. Use your language, save your future. Туянада, мәгърифәтле анада. Me and my friends used to live in Kazan. Kazan is the capital of Tatarstan. Use your language, save your future. Туянада, мәгърифәтле анада. my friends, me and my friends. Өстәп әйтәм, менә күргәнсездер, әйеме, балаларның эмоцияләрен, алар анда сөйләшеп кенә калмыйбыз, алар анда үзләре инде блогер буларак үзләрен сынап карап, төрле видеолар төшерәләр һәм без урында, шул моментта, шул мизгелдә аларга бәя биреп, махсус конкурслар оештырабыз һәм аларга бүләкләр дә тапшырабыз. Ул бөтенесен шулай рухландыра. Инде араларында чынлап та яхшы эчтәлекле, файдалы шундый роликлар да бар һәм без аларның барысын да инде урнаштырып барабыз үзебезнең рәсми дип әйтик инде төркемебезгә, Телеграм каналыбызга, алар барысы да шунда урнашып бара. Һәм инде максатыбыз да шушындый файдалы, кирәкле һәм төрле телләрдә эшләнелгән видеоларның санын күбрәк арттыру һәм алар күп булсын өчен тырышабыз, эшлибез. Кыскача шул. Бик зур рәхмәт. Рәмзия, слово передаем тебе. Расскажи, пожалуйста, вот здесь все-таки про сидящих кураторов тоже. По какому принципу, как вы их вообще отбирали? Всем добрый день. Да, у нас заявочная кампания, она подходит к концу. Да, я еще чуть-чуть расскажу про обучающий модуль, да, потому что как бы это одно из самых важных, наверное, то, что после заявочной кампании у нас начнется прям, ну, такой обучающий модуль, который мы тоже вот сейчас очень активно готовим. Что касается наших кураторов, да, вот вы их можете видеть как раз на экране. Мы выбирали, приглашали именно тех блогеров, которые не только популярны, да, и в том числе они как бы в своих блогах они развивают как бы свой язык, культуру. Вот уже здесь уже сказали, да, что у нас многонациональный народ. Вот вы их можете увидеть, про всех уж не буду рассказывать, да, отдельно. У нас и вот Ильнар Идрисов, он у нас известный, да, прям татарский, его все знают, там он с тюбетейкой. Вот Александр Ситников, тоже блогер-миллионник, тоже очень известный. Также вот у нас есть Лиана, марийский блогер, которая очень красиво поет. Да. Когда я с ней знакомлю, я все время говорю: «Давай, Лиана, споем, Лиан, споем сегодня». Вот. Олеся Дмитриева, наверное, многие ее знают, да, кряшенский блогер. Вот. И я так рада, что у нас вот такая команда сформировалась. Да, Ксения, Ксения. Ксения Романова тоже, мне кажется, кто здесь сидит, многие ее знают, да, потому что это у нас чувашский блогер, это один из первых блогеров, который ведет свои соцсети только на родном языке, на чувашском языке. И ее вот эти ролики набирают очень хорошие, большие просмотры, поэтому это прям такой уникальный случай, как мне кажется. Поэтому наши блогеры, да, вот то, что я начала говорить про команду, я так рада, что у нас вот сформировалась такая команда дружная. Мы вот приезжаем в каждый, там, каждую школу, там вот то, что происходит, это надо видеть, да, даже вот по видео это не прочувствуешь. На сегодняшний день, Ильнас Фаисович сказал, нет, у нас уже больше 200 заявок поступило, да, у нас получается онлайн заявок где-то 100, по-моему, штук, да, и уже то, что мы на местах тоже ребятам даем возможность прям там заявиться, и они прям с удовольствием подают заявки. Вот. Что касается про обучающий модуль, да, про то, что будет происходить после заявочной кампании. Конечно, это будет самый такой частый вопрос. Вот мы ездим по районам, по городам, они у нас ну, как бы отдаленные. Не, когда мы рассмотрим все эти заявки, понятно, что не все туда, ну, как бы попадут на это обучение. Да, еще один важный момент. Обучение абсолютно бесплатное. Да, и мы будем выбирать, там нужно о себе рассказать, видео снять, да, почему ты хочешь туда попасть, какие у тебя цели, да, вот ребята записывают, прям мы уже начали рассматривать эти заявки, вот мы смотрим и прям радуемся, потому что вначале мы думали, что у нас будет такой от 14 до 20, до скольки мы поставили? 20 лет, 20? Вначале поставили 20. 20, да, 20 лет, но потом сейчас у нас там есть и кому и 28, и 30, и 40 лет, и 42 года, да, мы вот эти заявки изучаем и думаем, столько народу, которые хотят как бы обучиться профессии, да, вот этой. Поэтому мы сейчас поставили, нет таких прям возрастных ограничений, говорим, что это молодежь, молодежь у нас до 35 лет, так что все желающие могут подавать, в принципе, заявки. Вот, что касается про обучение. Обучение будет офлайн и онлайн форматах, потому что те, кто у нас в районах, да, они, конечно, не смогут очно участвовать. Вот, мы будем сотрудничать. Есть очень классный такой продюсерский центр в Казани, Inside People, наверное, многие слышали, да, который готовит будущих блогеров. И вот в сотрудничестве с ними мы будем делать обучение, будем звать спикеров. Также будут у нас вот амбассадоры, они будут участвовать как в какой-то степени преподаватели, да, мастер-классы будут проводить. Также у нас будут ребята будут учиться там монтаж, как делать, да, вот будут разные эксперты в разных областей, как держаться перед камерой, например, да, как стильно одеваться, как краситься, возможно, да, как найти себя, как не бояться перед камерой, как улучшить свою речь, ораторское искусство, вот монтаж видео, как правильно снимать, да, это все у нас будет включать в себя наш обучающий модуль, да, как мы говорим, ко мне как-то вот мы про это все так рассказываем, девочка как-то подошла, и она мне говорит, вот я скрипачка, вот я играю на скрипке, вот что мне даст вот этот, вот эта медиашкола? Да, я, говорит, если я не хочу как бы блогером стать. И я говорю, как раз вот это и есть возможность как бы рассказать о своем хобби, да, то, что ты любишь, чем ты занимаешься, и как бы тебе вот сейчас 15 лет, 16 лет, да, а ты когда уже поступишь, у тебя уже будет какой-то блог свой, да, где ты уже развиваешься в своей профессии и показываешь, и рассказываешь о себе. И как мы с вами видели в первом ролике, да, и это прекрасная возможность заявить о себе как раз нашим молодым ребятам. Спасибо большое, Рамзия. Мне кажется, этой девочке просто надо было сказать, что амбассадором является Раиль Арсланов, и она сможет сделать какую-то интеграцию совместно с ним, и она бы точно заинтересовалась и сразу же подала заявку. Раиль, передаем слово вам. Насколько мне известно, вообще блогингом вы занимаетесь с 2010 года, с 2015 года уже начал реализовываться проект под названием именно «Хижина музыканта». Такой огромный путь необходимо было пройти. Сколько лет, так скажем, возможно, поиска, возможно, мытарств, возможно, стараний. Как амбассадор этого проекта, что вы готовы предложить его участникам? Ну, вот как сказала... всем добрый день, во-первых. Как сказала Рамзия, это целая профессия сейчас. Если когда я начинал, блогинг был просто ничем, такого слова вообще не существовало в 2010 году, и блогеров как таковых не было. Вообще соцсети только-только начинали появляться в 2010-м. Mail.ru, ВКонтакте тогда были, потом и YouTube. Вот. И для меня это целая профессия, я прошел большой путь. Вот как было сказано, это целая работа, потому что не каждый может понять, как этим заниматься, как к этому подступиться, как правильно снимать, как монтировать, где монтировать и как себя подавать. И сейчас вот появилась такая возможность благодаря проекту Шеф-блогер, где людям расскажут, покажут, как это нужно делать, и они смогут сэкономить огромное количество времени, потому что мне приходилось самому все это изучать, покупать оборудование. Здесь для этого есть все возможности, камеры, специалисты. И, в принципе, блогинг все чаще входит в нашу жизнь. Дети хотят этим заниматься, и это действительно стоящее дело, чем просто там на улице шататься, да. Это некого рода журналистика современного вида, вот. И я считаю, это полезно. И данный проект тоже полезен. А я полезен буду тем, что буду в своих соцсетях также чаще упоминать данный проект, чтобы привлечь молодую аудиторию, потому что частенько интересуются, как к этому подступиться, как начать снимать. Собственно, в Татарстане есть блогеры, но не прям супер Много их, поэтому, я думаю, нужно обучать людей, показывать им большой, хороший пример. И данный проект, я думаю, будет в тему. Раиль, учитывая, что вы все-таки позиционируете Республику Татарстан, в том числе не только на всю территорию Российской Федерации, но и за рубежом, своими вот этими классными песнями, когда присоединяются ребята вообще из других стран, планируется ли какая-то вот, ну, интеграция, коллаборация, возможно, с победителями этого проекта, потому что в финале же здесь ожидаются после обучающего модуля фестиваль Тамга, возможно, там будут определены какие-то победители, есть такая, ну, как бы, не знаю, задумки, что, допустим, троих-четверых вы возьмете заново с собой на постоянные какие-то интеграции? Ну, что касательно чат-рулетки, где я снимаю все это, вряд ли. А вот у меня есть рубрика, которая связана с улицами. Я думаю, да, можно будет с победителями сделать такую рубрику, в которой мы будем на улице снимать выпуски на те самые миллионы просмотров, в котором они будут помогать мне исполнять песни на улице, потому что я музыкальный блогер. У меня есть рубрика, в котором я пою песни с прохожими, которые называют любую песню, да. И мы можем это все реализовать вместе с победителями. Так будет намного веселее и интереснее. Особенно, если среди победителей будут музыканты. Да. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, переходим к вашим вопросам. Татар-информ. Татар-информ, Зилә Мөбарәкшина. Менә медиа мәктәп турында әйттегез, гаризаларны карыйбыз дип, әмма бөтенесендә бәлки кабул да итмәбез дидегез. Ул ябык булачакмы, ябык платформа булачакмы? Аны, мәсәлән, кемдер үтә алмаса, күзәтеп, үзенә файдалы мәгълүматларны ала алачакмы, мәсәлән, гариза җибәрмәгән кеше дә, яки ул ябык буламы? Монда әзрәк төгәлләштереп китәсе бардыр инде. Кемнәр гариза җибәрә, алар инде мәктәпкә гариза җибәрделәр һәм мәктәп курсына керделәр дип санарга мөмкин. Һәм аларның бөтен мөмкинлекләре һәм онлайн рәвештә катнашырга мөмкинлекләре булачак. Ләкин алар барысы да менә шушы безнең бинага килеп, инде онлайн, то есть офлайн була инде бу очракта, офлайн чараларда катнашу мөмкинлеге булмаячак. Менә шул яктан гына теге сайлау дип әйтик инде, шул гына булачак. Ә гомумән, һәм анда кайберләр, ничек дип әйтим инде, уйламыйчарак гариза бирергә мөмкиннәр инде, әйме, һәм бөтен шартларны үтәмәскә мөмкиннәр. Менә анда бер шарт ул видео төшерү. Әгәр дә андыйлар була икән, әлбәттә, аларның күренә инде бу кешеләр, теге русча әйткәндә, ради галочки гына гариза тутырганнар, ә үзләренең теләкләре юк һәм аларның алга таба укулары үзләре хәл итәләр инде. Әгәр дә видеоны төшереп җибәрәләр икән, катнашачаклар, юк икән, юк. Менә шундый рәвештә. Аннары мин дә өстәп китәм, әйме. Без инде уйлыйбыз, без аны бүлербез теге ничектер юнәлешләр буенча, чөнки безнең бит кураторларның төп максаты, алар үзләренең шушы заявкаларның барысын да карап, алар инде үзлә бүләчәкбез без үзләренең командаларына, алар җыячак шушы яшьләрне һәм алар белән эшләячәк. Аларны ниндидер навыкларга өйрәтәчәк, аларга бирәчәк юнәлеш, мәсәлән, нишаларын табырга үзләренең юнәлешләре белән булышырга, име. Һәм инде бу очракта нәкъ менә без карыйбыз, ни өчен без бирдек видео визитка җибәрергә. Чөнки видеодан карап инде аңлап була. Әй бит, анда, мәсәлән, анда шундый заявкалар да бар, әлбәттә. Мәсәлән, мин белмим ничек видео яздырырга. Мин әйбәт кеше, анда үзегез турында видео визитка языгыз дип шундый әйберләр язучылар да, әйме, менә Илназ Фәисович әйткәнчә, бөтен кеше дә бик уйлап бетереп бирми һәм бездә инде шундый теге впечатление, шундый әйбер кала. Димәк, ул аның ул хәтле зур теләге юк дигән сыман инде, әйме. Әлбәттә, шуңа күрә заявкаларны без караячакбыз һәм бик тырышып һәм бөтен шартларын туры китереп язылган заявкалар, алар инде нәкъ менә безнең блогерларның, кураторларның командаларына эләгәчәк. Һәм инде монда шулай ук аңларга кирәк, чөнки анда бит булырга мөмкин башка шәһәрләрдә, башка районнарда, мәсәлән, әйме? Бүгенге көндә безне бик күп районнарга чакыралар, менә Бөгелмәгә чакыралар, без анда барып җитә алмыйбыз, ерак әлегә барып җитә алмыйбыз. Әмма без анда барып җитәчәкбез, әйме? Шулай ук университетлар бик каты чакыралар, мәсәлән, Казандагы бит, һәм без аларның һәрберсенә йөреп чыгырга планлаштырабыз. Һәм инде теге теләүчеләр әле тагын да бик күп булыр кебек тоела безгә. Шуңа күрә без менә ундүртенә хәтле озынайттык заявкалар кабул итүне. Һәм инде ундүртенә хәтле теләгән кешеләр алар биреп бетерә ала. Аннары соң инде без ябачакбыз. Һәм инде һәм безнең иң яхшы заявка хуҗалары дип әйтәм идеме, алар нәкъ менә кураторлар белән эшләү мөмкинлеге алачак. Ә инде калганнар алар онлайн безнең дәресләргә кушыла алачаклар. Регина Юфарова, Миллиард Татар. А вы сказали, что у вас будут спикеры приглашенные. Что это будут за спикеры? Это будут какие-то известные люди в том числе? Или вообще кто это будет? Списки есть какие-то уже? По поводу обучающего этапа, да, Ремзи очень доступно рассказала. У нас планируется с 20 мая до 20 августа. Это сроки обучающего этапа. Планируется, что будут проходить уроки два раза в неделю. Один офлайн формат, один онлайн формат. Офлайн формат – это выезды с мастер-классами на определенные темы. А в онлайн формате у нас сейчас формируется список, и список вот будет очень большой, огромный. Анда, помимо вот наших известных популярных блогеров и специалистов, экспертов в сфере блогинга Татарстана, там еще ожидается очень много федеральных спикеров. И, кстати, вот, наверное, я здесь должен спасибо сказать нашим партнерам, это движение первых в Татарстане. Они тоже очень заинтересовались этим проектом и готовы тоже предоставить спикеров, экспертов, кто работает с молодежью, эксперты по блогингу непосредственно тоже на федеральном уровне. Пока конкретных списков у нас вот прямо формированного нет на данный момент, но это формируется, потому что вот за 3 месяца там очень много ожидается уроков. И я думаю, где-то через неделю, 10 дней этот график и списки будут ну, выставлены на нашем официальном сообществе ВКонтакте и в Телеграм-канале. То есть следите вот за нашими аккаунтами, там вся информация будет в доступе. Да, я еще тоже добавлю, да. Насчет федеральных спикеров мы думали и решили, и пришли к такому выводу, что будет еще возможность, чтобы доступно объяснили о тех площадках, которые сейчас есть. Например, человек, который вот решил заняться блогингом, да, рассказывать о себе, показывать о себе, не до конца знает, как пользоваться, например, как сидеть ВКонтакте, есть новые какие-то площадки. Яппи, например, сейчас, да, становится популярным, на Ютубе шортсы вот популярны становятся, да, и очень важно, когда ты приходишь в эту, скажем так, профессию, да, понимать, куда ты хочешь, например, да, какую площадку ты выбираешь, все ли площадки выбирать, как там работать, да, и в этом направлении, конечно, вот у нас уже есть, да, я уж сейчас фамилии не буду говорить, да, федеральные спикеры очень классные, которые будут про это рассказывать. Также популярные блогеры, да, наши амбассадоры, вот Раиль Арсланов, Аляска, да, популярные блогеры, которые в Татарстане, они тоже будут делиться своим опытом, мастер-классы проводить, да, встречаться с участниками. Вот как Ильнас Фаисович сказал, ну, как бы обучающий модуль, ну там задействовано очень много спикеров, очень много экспертов, так скажем, в разных областях. Ау? Айдар Галимов? Айдар Галимов буламы дип сорыйлар. Җырчы Айдар Галимовмы? Махсус Регина синең өчен без Айдар Галимов белән элемтәгә керергә тырышырбыз һәм аның уңай җавабы булса, әлбәттә инде ул безнең эксперт буларак чыгыш ясар дип өметләнеп калам мин. Чөнки миңа мәсәлән ачыш булды Айдар Галимовның блогер буларак чыгыш ясау. Бу бик теге матур күренеш булыр иде, кызык булыр иде. О вкусах не спорит Ильнас Файзович. Кемгә Айдар Галимов, а кемгә Раил Арсланов. Мин дә шулай димәкче. Тагын сораулар, рәхим итеп, әйе. Эшләмәсә, теге якка күчеп утырыгыз да бирегез сорауны, кызлар. Тагын сорау бар. Камалова Зөләйха, Идел журналы, ярыймы? Әйе, әлбәттә. Монда сез телгә мөрәҗәгать итәсез бит инде, әйме? Телләрне үстерү турында сүз бара. Өйрәтү урыс телендә алып барылачакмы? Телләрне үстерү турында түгел, ә милләтләр турында күбрәк сөйләү. Шулай төгәлләштерсәк, дөресрәк буладыр. Чөнки татар теленә яки анда чуваш, мари теленә өйрәтү ул шундый бик зур эш һәм зур методика, әйме? Безнең очракта бик гади яңгыраса да, бу кешенең үз милләтенә хөрмәт һәм ярату хисен тудыру һәм булдыру һәм аны нәкъ менә яшүсмерләр әгәр дә үзләренең блогларында күрсәтсәләр, Бу бик яхшы нәтиҗә бирер иде. Алар бит аны нәкъ менә сөйләшү кенә түгел үз телендә, ә ниндидер милли йолалар, милли бәйрәмнәр, милли җырлар анда, гомумән, милләт белән бәйле төрле элементларны күрсәтеп эшли алалар. Әлбәттә, шул ук вакытта үз телендә сөйләшү ул безнең өстенлекле юнәлеш булып тора һәм ул юнәлешне дә без алга сөрәчәкбез. Тик безнең төп максатыбыз ул Телгә өйрәтү түгел, дөрес аңлагыз, бу милләткә, үз милләтенә хөрмәт уяту һәм аны сеңдерү. Юк, тел өйрәтү дигән мәгънәдә түгел. Мәсәлән, татар блогерлары күбәйсә, татар теленә кызыксыну уяныр кебек тоела. Һәм сорау шундый иде, билгеле ки, урыс телен бөтен кеше дә аңлый һәм өйрәтү урыс телендә алып барылачак, аңлавымча, шулаймы? Әйе, дөрес. Ну, тулысынча килешеп бетмәс идем. Тагын бер үземнең фикеремне дәвам иттерермен. Аралашу бу, теле буларак рус теле әлбәттә ул бердән бер тел булып тора дип әйтик инде, моны яшерен батырын түгел. Ләкин үз блогларында аерым, ну, татар теле булса, татар блогерлары булса, әлбәттә, татар теленә, татар телендә сөйләшү, чуваш милләтеннән булса, чуваш телендә сөйләшү, мари булса, мари телендә, ул шулай дәвам итәчәк. Ләкин үзара аралашу, әлбәттә, рус телендә алып барачак һәм күпчелек дәресләр дә рус телендә алып барылыр дип көтелә инде. Моннан инде берничек тә качып дип әйтик инде булмый. Менә мин дә өстәп китим әле. Мин аңладым, нәрсә турында сорау име. Чыннан да без теге кайчакта сторизлар кертәбез, мәсәлән, татар телендә сөйлибез инде, әйме? Һәм теге рус телен аңлаучылар, русча сөйләүчеләр безне бик аңламыйлар, әйме? Һәм менә әле Ксения һәм Лиана мисалында алар алар үзләренең блогларында Юк, мин башка әйбер әйтмәкче булам. Алар, мәсәлән, үз телләрендә алар яздыралар сторизлар, име? Һәм мин бит инде татар һәм рус телен белүче буларак, аларны аңламыйм ул телне. Әйме? Һәм мин һәм ул миңа шул хәтле кызык, әйме? Чөнки ул, мәсәлән, Лиана әле бер көнне генә керткән иде сторизлар, һәм ул анда русча вариантын яза инде, теге перевод русчага. Әй бит, һәм мин тыңлап утырам әле, мин әйләндерә-әйләндерә, бу теге кешенең психологиясе менә ничек эшли икән дип уйладым мин, әйме? Әйләндерә-әйләндерә карыйм, мин әйтәм, кара ничек матур яңгырый бу мари теле дип анда. Я инде кара ничек яңгырый бу чуваш теле матур дип инде, әйме? Ә, менә, ә, әлбәттә, аларның инде менә ә, безнең шушы кураторларның, что у Лианы, что у Ксении, я скажу на русском, чтобы они тоже понимали, да, У них уже есть ребята, которые готовы работать на своем родном языке, и это классно, которые хотят, уже ждут, не дождутся. Они вот у Ксении есть, Ксения каждый раз пишет, говорит, когда мы уже, мы еще не ездили в чувашские школы, да, говорит, когда уже поедем, нас уже там ждут. У меня есть ребята, которые, говорит, уже хотят на своем родном языке как бы говорить и работать, и снимать вот это все, да. Поэтому, конечно, в какой-то степени, да, несмотря на то, что у нас обучение будет на русском языке, да, мы будем, это будет очень классно, если как бы на выходе мы будем иметь именно тех блогеров, хотя бы там у них там 500 тысяч с подписчиками, например, да, те, которые будут работать на своих родных языках, будь то там русский, чувашский, марийский, да, и И это будет татарский. Классно. И татарский, да. Мөмкин булса тагын бер сорау бирер идем. Беренчесе, менә без язганда язачакбыз. Ничек күз, ягъни ничек булачак бу? Сезнең атнага ике мәртәбә дәрес. Мәсәлән, сез җыеласыз монда Татмедиада һәм әйтик, бер спикер чыгыш ясый, шуннан соң өй эше биреләме? Ничек? Ягъни ул физически ничек булачак? Нәкъ шулай, Зөләйха, менә без дә шулай планлаштырабыз. Ул аерым бер темага багышланган мастер-класс дип әйтәбез инде, әйме? Ул аерым дәрестә яки ике дәрес рәттән бер спикер чыгыш ясаячак һәм аннары өй эше бирелә. Менә ничек тә сез безнең фикерне, планнарны алдан белгән кебек тоелды. Өй эше бирелә һәм шушы гамәли һәм практик дип әйтик инде, әйме, фәнни телдә дәресләр нәтиҗәсендә инде шушы катнашучыларның, мәктәптә мәктәпкә йөрүчеләрнең дип әйтик, теләкләре уянырга тиеш һәм алар, әлбәттә, инде аның өчен билге дә алачаклар. Куштанаклар эчендә билге, ә безнең очракта ул төрле бүләкләр. Һәм алар да каралган, төрле шундый һәр атна саен, ике атнага бер бүләкләр алып, иң яхшы укучыларны бүләкләп, бүләкләп алга таба инде ахыр чиктә курс ахырында инде иң яхшы активларын зуррак бүләкләр белән һаман бүләкләү сүзе телгә килә. Бүләкләргә җыенабыз. Зуррак күчтәнәчләр белән бүләкләргә исәплибез. Менә шундыйрак рәвештә көтелә. Ә инде мастер-класслар теге районнарга һәм офлайн рәвештәге булган булган чаралар, анысы инде аның шул ук районнар, райондагы яки мәктәп, яки яшьләр үзәге, яки инде җәй айлары булгач ул ниндидер аланнар булырга мөмкин. Анда инде шулай ук мастер-класс һәм урында инде шулай ук бүләкләр каралган иң яхшы, иң активларга. Шулай ук шундый сорау, сез җиңүче була дип әйттегез азактан. Җиңү җиңүче сайланыла дип әйттегез. Аң дөрес аңлаган булсам. Җиңүче инде ул теге эчке мәктәп эчендәге ниндидер бер кечкенә генә конкурс булса, мәсәлән, иң яхшы, иң күп ролик җыйган җиңүче булырга мөмкин, әйеме? Бу инде шушы укыту процессы башлангач дип әйтик инде, ансы аның тагын да төгәлрәк ачыкларбыз. Ансы инде аның катнашучылар өчен булган бер бирем, конкурс, бәйге рәвешендә булган кешеләр, җиңүчеләр. Һәм менә алдан телгә алынды, бәлки шулай ук кызык булыр, йомгаклау этабы турында. Ул шулай ук планлаштырыла. Көз айларында безнең Тамга дигән зур фестиваль оештырырга исәплибез. Барысы да без уйлаганча килеп чыкса инде. Аның беренче чирканчыгы узган ел булган инде. Без аны башлап җибәрдек. Максаты асылы нәрсәдән гыйбарәт? Ул татар телендә үзләренең блогларын алып барган блогерларны билгеләү, бәяләү һәм аларга сын тапшыру тамгасыны. Ә бу очракта инде без аны зуррак фестиваль итеп оештырырга җыенабыз һәм шушы фестиваль ул 2 яки 3 көнлек булачак. Анда инде шулай ук мастер-класслар көтелә һәм шулай ук гамәли һәм практик дип әйтик инде төрле биремнәр биреп, кешеләр инде шушы фестиваль эчендә, фестиваль дәвамында инде үзләрен күрсәтеп, үзләренең бүләкләр дә алырга мөмкин булачаклар. Менә бу фестивальгә шушы мәктәптә катнашучылар, әлбәттә, барысы да эләгә, барысы да, барысына да чакыру җибәреләчәк һәм шулай ук инде башка кунаклар да көтелә. Ансы турында, миңа калса, әле сөйләү иртәрәк, ансын инде фестиваль якынлашкандарак зуррак бер аерым пресс-конференция оештырып аңлатырбыз. Рәхмәт. Һәм тагын бер сорау. Хәерле көннәр, Татар-информ, Ралинә Сәлимова. Инназ абый, сорау сезгә. Менә сез мәктәпләрдә, гимназияләрдә булдыгыз. Мәктәп укучылары, әлбәттә, блогерларның шәхси аккаунтларына кереп караячак. Ул күпмедер дәрәҗәдә блогерларга реклама да. Укучылар блогерларның социаль челтәрләренә кереп, балаларга туры килмәгән цензурсыз контентка да тап булырга мөмкиннәр. Сез моңа ничек карыйсыз? Бу турыда блогерлар белән сөйләшүләр алып барылдымы? Рәхмәт. Әйе, бик теге четерекле сорау, сүз дә юк. Һәм игътибар итсәгез, безнең бүген җыелган блогерлар, әйе, алар барысы да диярлек безнең экспертлы карашны үттеләр һәм сайлап алындылар. Ничек дип әйтим инде, бөтен баланы да нәрсә караганын чикләп бетереп булмый. Тик безнең үзебезнең блогерлар турында сүз алып барсак, үзебезнең кураторлар, әлбәттә инде, аларның контенты безнең яшь, безнең куелган яшь чикләвенә туры килә дип саныйбыз без. Без шуңа күрә дә инде үсмерләрне карадык, үсмерләр һәм зуррак яшьтәгеләрне. Ул ул темага бик кереп китсәң, анда тагын да ныграк төгәлләштерергә кирәк, әлбәттә. Бер очрак дип әйтик инде, менә Чепьяга баргач, менә шушы чыгышлардан, йөргәннәрдән нинди нәтиҗә ясап була? Һәр районда барганда, һәр һәр җирдә үзенең танылган блогеры табыла. Мәсәлән, Арчада ул безнең Илнар Идрисов булды. Аның бөтен кеше белә һәм бөтен укучылар анда, студентлар Илнарны танып, аның белән видео төшерде һәм башкалар. Ә менә Балтачта, Чепьяда ул Александр Ситников булды. Анда Александрны таныдылар, бик бәләкәй балалар да. Аның белән шулай ук кумирлары, яраткан блогерлары килгәч, рәхәтләнеп видео төшерделәр. Кая да барсаң, Чуваш якларына барсаң, анда Ксения танылган булачак инде, аны караячаклар. Менә шул, җавап биргән булсам соравыңа. Тагын сорауларыгыз булса, да, пожалуйста. Газета «Сувар», Татьяна Васильева. Насколько я поняла, пока выезды у вас были только в татарские, русские селения. А есть ли в планах посещение чувашских, удмуртских, марийских деревень? Спасибо. Да, я вот на татарском уже говорили, да. Конечно, вот я как раз рассказала, видимо, на татарском языке я это говорила. Вот мы ждем не дождемся, вот как раз когда поедем как раз вот в чувашские деревни, селения, школы, да. Вот я уже говорила, что у Ксении есть прям ребята, которые уже ждут нас, да. Вот мы как раз вот планируем маршрут, да. Скорее всего, мы туда уже не с заявочной кампанией, не как заявочная кампания поедем, а как раз мастер-классами уже, да, потому что когда у нас заявочная кампания закончится, начнется как раз выезды с мастер-классами блогеров. И тоже там также будем с ними работать. Они уже, по-моему, там многие подали заявки, да, и, конечно же, мы планируем посетить и эти районы, где у нас проживают очень много ребят, так скажем, чувашской национальности и других также. А все-таки точнее, календарь это приблизительно когда будет? Так, календарно это, наверное, вот у меня с собой здесь нет графика, да, у нас уже есть как бы график, мы планируем это, ну, как бы в мае, это мы уже как бы точно будет. Это, скорее всего, после праздников, потому что у нас запланированный Аксубаев. Когда мы куда-то едем, это же не только от нас зависит. Мы, естественно, с ними выходим на связь, контактируем, говорим наши пожелания, но не все могут именно в дни, когда мы можем нас принять. Да? Что касается именно, если вы про чувашское селение говорите, да, вообще... Ну вот мы были в Чепе, это Балтасинский район, деревня Чепья. Это многонациональная школа, многонациональная деревня, где обучают на 4 языках. Если для отчета, где мы были, там как раз удмурты и татары больше проживают. А ну, еще, извини, пожалуйста, нас я перебью, наверное, можно попросить как раз газету «Сувар», которая поможет больше информировать чувашоязычное, так скажем, население, да, мы были пусть бы выходят очень... на связь с редакцией сами. Мы возможно, были вас бы... пригласят. Очень признательны, да, если вы бы нам тоже посодействовали, для, ну, чтобы мы организовали поездку туда, пожалуйста. То есть мы же как бы не всесильны уж, естественно, мы каждому названиваем, дозваниваемся, планируем время, говорим, что мы можем приехать, и после этого формируется вот этот график. И график, естественно, у нас помимо того, что мы занимаемся проектом «Шәп-блогер», у нас есть и другие обязательства. Это выпуск из журнала «Ялкын», делать видеопроекты. Поэтому у нас вот выделен один день в неделю, это максимум. Вот, соответственно, из этого и планируется график. И вот точного графика, что у нас будет через 2 месяца, у нас нету. Это все формируется там за неделю, за 2 недели до. Редакция, в принципе, открыта всем предложениям. Да, конечно, мы всегда рады прислушаться к пожеланиям, к предложениям. Мы желаем всем организаторам, участникам, кураторам, амбассадорам, продюсерам, кто у вас еще руководителем данного проекта, успехов, больших охватов, больших просмотров, большей вовлеченности. И, как Ильназ Фаизович сказал, встретимся на следующей пресс-конференции, когда уже начнется обучающий модуль, когда уже они смогут рассказать о точном количестве заявок, сколько районов они посетили и сколько человек выходит на фестиваль «Тамга». Поэтому до новых встреч, успехов, всем хорошего, успешного дня.